Bir tanышым ісіп қаңғырған еріменен яшай алмай айырылышты. Талақ әйтмәгән. Неме эшләргә ул қатынға? Шуға оқшаш сораулар күп буласа ул. Шуға теге ентекләбрәк аңлатырга тырышайык. Беренчедән, мана бында әйтелгән айырылышты, шул ук вакытта талак әйтелмәгән. Evet. Айырылышу дигән нәмә? Ул бер гаиләнең таркалуы. Ир үзенең катына ир булмай, катыны сыгып китә, бөтенләй катыны түгел, теләһә икенче кияүгә сыга ала. Evet, мана шул гаиләнең таркалуы, айырылышу дип атала. Әгәр хатта ир талак дигән һүзне әйтмәгән икән, барыбер, әгәр ошо гаилә яшәүдән туктаган икән, тимәк улар айырылышкандар, беткән ул гаилә. Ул бит бердән бер генә мана талак дигән һүз ниндидер тылсымлы көскә ия, уның теге әйтелһә генә шул гаилә бөтә дигән хөкем юк. Ул айырылышуның төрле һүзләре була һәм ошо айырым һәрбер телде карар кирәк. Унда теге я бу һүзгә нинди мәгънә халына. Мана башкортса мәсәлән әйтәк, башка һин минең катыным түгелең диһәйбет. Шул айырылгандар бит инде. Димәк талак булган. Бәлки ул ир талак дигән һүзне белмәй дә ишетмәгән дә. Шулай ук катын әгәр әйтә икән, мана мине сыгарып җибәр, мин һинең менән яшәргә теләмәйм, яратмайм, икенче кешегә кияүгә сыгам дип һораһа, талап итһә, ире ана шуны раслап куйһа, тимәк бөттө. Был гаилә юк. Мана шундый хәлде асыклап куйыр кирәк. Әгәр инде теге ниндидер шөбһәле хәл икеләнәләр, ир мәсәлән уйлап утыра, ул бит һаман минең катыным, мин бит риза түгел, мин уңа теге талак әйтмәнем, айырырга теләмәнем дип мәсәлән утыра икән бит. Шулай катын уйланып йөри. Әллә кире кайтайым да куяйм микән, әллә кайтмайм микән дигән һымак бит. Әгәр мана шундый шөбһәле осрак икән, уны асыклап куйыр кирәк. Сөнки былай озак дәвам итәргә тиеш түгел. Кем белә, бәлки ана шул катын мәсәлән кияүгә сыгып китер. Әйтәйек, теге минең беренче ирем эсә торгайны, хәзер мин кияүгә сыгам теге эсмәгән кешегә дип сыгып китһә, беренче ире бәлки килеп итер. Туктали, мин мана эскемде ташланым, тәүбә иттем, намазга бастым мәсәлән, бит. Мин һиңа талак бирмәнем. Һинең ошо яңы теге гаилә коруңны кабул итмәйм, енәят дип һанайм, гынах дип һанайм. Һин минең катыным, шуга кире кайт дип. Мәсәлән, килеп сыга, шул вакыт нимә эшләргә дип. Шуга был хәл асыкланып куйырга тиеш. Һәрбер айырым гаилә теге я был белгесте үзе табырга тиеш инде. Ошо теге шариатты яхшы белгән кешене табалар да, теге һорайдар. Тулынса аңлаталар. Без шулай һөйләштек. Мәсәлән, ул миңа шундый һүзләр әйтте. Мин шулай аңланым. Һин ысынлап та шулай әйттеңме? Һинең ниятең шундый инеме, бындай инеме дип бөтә теге нәмәләрдә асыклап, ана шул белгес кеше үзе аңларга тиеш инде. Был гаилә бармы, юкмы? Әгәр ул гаилә юк икән, мәсәлән, хатта талак дигән һүз әйтелмәһә лә, тимәк ул бөткән, ирле катынлы түгелдер, был катын кияүгә сыга ала. Уйларга кирәкме, кардәшләр, мана талак дигән һүз ул ниндидер, мана айрым бер һүз, тылсымлы бер көскә, я шуны әйтһәң генә гаилә юкка сыга. Әйтелмәгән икән, тимәк һаман теге ирле катынлы булып торып калгандар дип уйларга кирәкмәй. Кыскаһы, ул талактың мәсьәләләре, нескәлектәре күп. Әле генә әйттек бит, шул белгечләр аша уларды яхшылап өйрәнергә тырышыгыз.